Соңгы вакытта шикәр комы, ит һәм икмәк кебек продуктларга бәя артуга зарланучылар аз түгел. Сөт продуктларына бигрәк тә сыр һәм ак майга бәя күтәрелә дип борчылучылар да шактый еш очрый. Her gününü kırgan sayın magazinde dolaşıp çıkan. Onun birisi gil hakkına götürüp yürüyor şulay. Birisi şunu kontrol etti. İkinci tiginde уже edrek ne şul değerlerini götürürler her gününü. Ama kontrol de yok bir nerede de yok. Magazine giriyor şokkadan beyler ortağın edrek sürsünler diye pensiyonerlerle oksalar Beyler üseyince bir ilde de mınday bir yok. Татарстан Республикасы Дәүләт алкоголь инспекциясе Түбән Кама территориаль органы өлкән белгече Алина Виноградова даими мониторингла уздырып тора. Мөслим кибетләрендә һәр товарга диярлек бәя күтәрелгән дип әйтергә була. Халыкны бик нык бәяләр күтәрелеп баршый. Бүгенге көндә бәяләр шикәр комына, тавык итенә һәм йомыркага күтәрелеп килә. Правительство ипинең хакы күтәрелмәсен өчен чаралар тапты. Мониторинг үткәрелеп тора. Bir сәүдә йортында шикәр 39 сум булса, икенчесендә 57 сум. Бүген мониторинг үткәргәндә 72 сум 99 тиенлек шикәр табылды. Бәяләр нык күпкә артмаса да арта, майда күргән сайын артты инде, сахар да артты, шуңа нык артмаса да хаклар арта. Бәяләрне көн сайын почти арта, кергән сайын арта. Нишесең инде. Заманы шундыйдыр. Арттыралар. Безнең кисәгә суга бик риза түгел дә инде. Безгә карап бәяне сорап тормыйлар бит инде. Сырның 1 килограммы бүген якынча 1600 сум тора. Акмай 400 сумнан артык. Сыер ите һәм кош итенә дә бәяләр күтәрелгән. Бәя артмаган продуктлар исемлегендә макарон эшләнмәләре һәм чәй генә. Карабудайны кибетләрдә килограммын 134 сумнан да табарга була. Барсы да канәтләндермәй инде. Арта бит бары. Sütler, әле инде разницасын күрмим инде, конечно. Бар инде, бар, әз булса да бар күтәрелә. Авылдан киләмәйме? Авылда караганда монда теге по своему кошельку можно выбрать. Можно и подороже, можно и подешевле, но качество от этого не хуже. Әдрәк бәләкәй акцияләр әйбәт булып, пенсионерларга ниләргә урак иде. Буларга балачагаларга хөтәзәсә акчалары килгәч, бүлеммен эшләгән кешегә тоже инде. Neyse ki şunu alıp bütün size kanaat. Бәяләр. Beyler de kanaat bütün size kanaat. Менә шикәр комына, йомыркаларга бәя бик югары дип уйламыйсызмы? Yok, bütün size kanaat. Рәхмәт килә. Хөкүмәт бәяләр тутырыклана дип ышандыра. Әгәр дә инде товарны җитештерүчеләр бәяләрне киметә икән, кибетләр дә әлеге бәяләрне киметергә тиеш булачак. Иң мөһиме әлеге продукция Россия хөкүмәте тарафыннан билгеләнгән социаль әһәмияткә ия товар исемлегенә кергән булырга тиеш. Билгеле булганча, андый продукция рәтендә икмәк, сөт, он, акмай, кымбагыш мае, чәй һәм йомырка кебек азык-төлек бар. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.